Бу отделение 15 кеше әби-бабайлар өчен ачылды. Дүрт районга, Саба районы, Теләчә, Кукмара, Балтач. Бу бүлектә 65 тән узган әби-бабайлар дәвалана алалар. Монда инде дарулар, эчә торган дарулар белән, таблеткалар белән системалар тамызабыз, уколлар, витаминнар ясыйбыз. Монда тагын бар массаж бирәбез. Кемнеңдер аркасы, кемнеңдер муены дип әйтә, кемнеңдер тезләре авырта диләр. Массаж бирә алабыз. Физиолечениеләр бар. Һәм тагын, Аллага шөкер, безнең монда водолечебницада әби-бабайлар, кемнең сәламәтлеге теге позволяет, сәламәтлеге нигә карыйбыз инде, ала алалар. Хвойные ванны, ылыс суы белән, или бишофитные ванны, ул бик әйбәт, буыннарга да әйбәт, иммунитетка да әйбәт, кан тамырларына да әйбәт. Шундый дәвалану чараларын күрәбез инде монда. Бирәбез әби-бабайларга. Менә беренче ята ятырга керде 3 кеше 15 январьда. 16-сы тагын 3 кеше, 17-се тагын 3 кеше шулай итеп менә җыйдык. Шул 15 кешене җыйдык. Менә бүген инде 10 көн, беренче кергән әби-бабайлар, алар дәваланып уже бүген чыгалар. Кемнең теләге бар икән монда дәваланырга, реабилитация алырга, Ул кешеләр мөрәҗәгать итә алалар үзләренең участковый терапевтларына. Анда участковый терапевтларга килгә кергәч, участковый терапевтлар беләләр нәрсәләр өчен нидә обследование уздырырга. Анда инде общий анализлар бирәсе була, биохимический анализлар, ЭКГ узасы була, флюорография һәм справка, что нет контакта с инфекционными заболеваниями дигән. Шуларны җыеп, монда обязательно минем белән терапевт сөйләшә, кайсы көнгә әбиләрне җибәрергә, шул вакытта электронное направление ясап инде программа аркылы монда җибәрәләр. Көнен инде алдан минем белән сөйләшергә кирәк, чөнки һәрбер көнне кемдер язылып куелган. Монда килеп инде урыннар булырга кирәк шул әбиләр, бабайларга алдан сөйләшмәсәң, урыннар булмаса, кире борылып китә, үзләренә дә читен була, безгә дә читен булып кала. Шуның өчен обязательно алдан көннәрне сөйләшәсе була. Шуның өчен кемнең теләкләре бар, безгә мөрәҗәгать итә алалар. Туп-туры миңа да әйтсәләр була, сөйләшәселәр килсә. Болай инде основной поток через участковых терапевтов.